Каир фожига. Байдан кинотеатрында 67 яшьлек иротны топтаталар. Авыл яңа күперле булачак. Семенеево авылындагы иске күпер урнына яңасын төзиләр. Сөт мәсьәләсе. Сөт продукциясын сатуның яңа кагыйдәләре эшли башлый. Эшләрнең гөрләгән чагы. Икенчеләр уралар һәм ашлык әзерлиләр. НТР каналы үз эшендә дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Раушния Сибатова. Хәерле кич. Кичә төнлә Байданкино авылы тирәсендә 67 яшьлек иратны машина таптатып китә. 27 яшьлек машина йөртүчесе сөйләүенчә, пенсионер юлда селкенмичә яткан була. Шуңа да ул тимер атын туктатырга өлгермей. Вакыйга урыныннан Гөлия Нигъмәтуллина материалы. 6-нче модельле Жигули йөртүчесе булган хәлгә ышанып бетә алмый. Ул дустын ераклыдан шәһәргә илтергә чыккан була. Ярак китә алмыйлар. Байданкино борылышына җитәрәк ир-егет юлда яткан кешене таптата. Я не думал, что мы по человеку проехались. Я думал, это просто кочка какая-то. А потом мы резко отстанемся, потому что толчок был хороший. Хәлак булучы 67 яшьлек пенсионер. Юхиди инспекторлары шәхесен тиз ачыклый. Урынга туганнары да килә. Ни өчен ират төнгә каршы трассага чыгып киткән, аңлата алмадылар. Как он оказался здесь? Он куда? Я ничего не знаю, девушка, не буду ничего говорить. Урынга тикшерүчеләр дә килә, алар машина йөртүче белән хәлак булучының туганнарыннан сораштыру үткәрәләр. Ни өчен ират асфальтта яткан һәм моңа кадәр дә аны таптатып китмәгәннәрме? Моны суд медицина экспертизасы ачыклаячак. Хәзер әлеге фаҗигале очрак буенча тикшерү бара, машина йөртүчесеннән читкә чыкмау турында подписка алынган. Гөлия Нигъмәтуллина, Марсель Джураев, НТР яңалыклары. Шушы көннәрдә Зәй Сухрау юлы ябылачак. Бу Түбән Кама районы Семенеево авылы янында яңа күпер төзелү белән бәйле. Авыл янындагы Инеш елгасы аркылы төзелгән күпер искесе урнына калкып чыгачак. Юлчылар әзерлек эшләре белән мәшгул. Ремонт үткәрү сәбәпле шушы көннәрдә Зәй Сухрау трассасы ябылачак. Теманы Альбина Вәлиева дәвам итә. Ретеп ябыштыручылар, электрчылар, төзүчеләр соңгы әзерлек эшләре албара. Шушы көннәрдә хезмәткәрләр Инеш елгасы аша чыга торган күперне реконструкцияли башлый. Менә ишкә изеленәбез. Иске күпер 40 елдан артык якын хезмәт итә. Бу вакыт эчендә басма нык туза, хәзерге таләпләргә җавап бирми. Ул Семенеево авылы янында Зәй Сухрау автоюлының 23-нче чакрымында урнашкан. Монда машиналар хәрәкәте зур, шуңа да әлеге участокта иске корылманы сүтеп, заманча технология буенча ясалган күпер салу гаят әһәмиятле. Проект буенча яңа күпер узынрак һәм киңрәк булачак. Аның ике ягында да җәүләр өчен тротуарлар эшләнеләчәк, махсус киртәләр куелачак. Ремонт үткәрү сәбәпле әлеге күпер шушы көннәрдә ябылырга тиеш. Урап узу өчен машина йөртүчеләргә Зәй Сухрау Болгар юлы тәкъдим ителә. Шуңа да шоферларга үз маршрутларын алдан ук сайлап куярга киңәш ителә. Төзүчеләр барлык эшләрне ноябрь азагына кадәр тәмамларга планлаштыра. Шул ук вакытта яңа күпер тантаналы төстә ачылыр дип көтелә. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, НТР яңалыклары. 1 июльдән Россиядә сөт продукциясын сатуның яңа кагыйдәләре эшли башлый. Хәзер сәүдә залларында составында натураль сөт булган продуктлар визуаль рәвештә аерылып торырга тиеш булачак. Сөт һәм чын мәгънәсендә сөттән булмаган сөт продукцияләре аерым киштәләрдә урнаштырылырга тиеш. Бу сатып алучылар кайда табигый һәм табигый булмаган продукт икәнен күреп торсын өчен эшләнә. Кагыйдә бузу очракларын күрсәгез, Роспотребнадзор идарәсенә мөрәҗәгать итә аласыз. Учреждение Ахтубә урамы 18-нче йорт буенча урнашкан. Авыл хуҗалыгы өлкәсе хезмәтчәннәре өчен иң җаваплы чир башлана. Игенчеләр урып җыю эшләренә керешә. Быел Түбән Кама районы басуларында арпаның яңа төре утыртыла. Аның күпме уңыш бирергә мөмкинлеге турында алдагы материалда. Яңа сорт арпа без Берманы 1-нче ел алып чәчтек. Бу Австрия сорты, Вена дип атала. Яңа сортлы арпа Түбән Кам басуларында 1-нче тапкыр чәчелә. 100 гектар мәйданда авыл хуҗалыгы культурасы сынау өчен утыртыла. Бәхеткә уңыш нык уңа 1 гектарга 78 центнер. Бының үзенчәлеге шул. Менә монда карасагыз, бөтен орлыгы бер төрле размерда.
Түбән Кама районында урып жию эшләре башланды. Игенчеләрнең һәр минуты исәптә, шуңа да аларны эш өстендә басуда гына очратып була. Өстәвенә бүген һава шартлары да уңай тора. Планда 23 мең гектарны эшкәртеп чыгу. В районе 100-110 миллиметр яңгыр төштәбез. Ул әлбәттә урып жиюга әзрәк придержать тәбез. Менә бүген Аллага шөкер, яхшы погода әйбәт. Целым менә безнең әйтеп киткәнчә 23 мең гектарда бертекле культураларны җыештыр баласы бар инде. Шуның бүген 3600 гектары почти 16% җыйнап алдык. Уңышны югалтуларсыз җыеп алу өчен игенчеләр, механизаторлар, шоферлар тырышып эшли. Басуларда 54 комбайнчы тиртүгә. Бу вакытта терлек озыгы әзерләү дә актив рәвештә алып барыла. Альбина Вәлиева, Алсу Арысланова, Марсель Джураев, НТР Яңалыклары. Ирина Баталинаны Мәскәү табиплары карый. 8 яшьлек кызның күзендә зур гемангиома. Шеш шактый үскән. Моңа кадәр 2014 елда кызны дәвалый башлыйлар. Нәтиҗәләре дә яхшы була. Гаиләнең акчасы булмау сәбәпле процедуралар туктатыла. Ана кеше 5 баланы үзегенә тәрбияли. Быел Ирина 1-нче сыйныфка бара. Кыз сыйныфташлары көлер дип курка. Шуңа да алар НТР каналы аша күзен дәвалауга ярдәм итүләрен сорыйлар. Кирәкле сумма җыела. Табиплар бар кирәкле процедураларны уздыра, тик гарантия бирмиләр. Чөнки Ирина хаманың әнисе табипларга соң мөрәҗәгать итәләр. Нефтехимик эзләү отряды экспедициясен дәвам итә. Хәзер алар Волгоградта. Һава торышы кызу тора. Эстабарлар Сталинград битвасы вакытында дошман солдатлар обороны җиңеп Сталинградка юл алган җирдә эшлиләр. Отряд бер солдатның шәхси әйберләренә табыла. Аларны сугышчының туганнарына тапшырачаклар. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179073077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин Раушан Ясибатова сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Он 16 августа Түбән Камада көн кояшлы булачак. Көндез температура 26, төнлә 15 градус жылы булыр дип фаразлана. Алдагы көннәрдә температура 27 градуска кадәр җитәчәк дип вәгъдәли синоптиклар.